Кояшкай тагында ныграк яктырта. Шәһәребезнең балалар бакчалары ремонттан соң үз сабыйларын каршы алырга әзер. Балалар бакчасында гадәттә хатын-кызлар хезмәт куйса да, коридорда кулына бирау тоткан ир-атны күргәч гаҗәпләндек. Баксаң, ул район сабан туйларының тонылган батыры Илфат Гыймадиев икән. Ул биредә әти-әниләр исеменнән ярдәм итәргә килгән. Ир кулы һәр вакытта да кирәк. Шуның белән ничек дип менә әйттеләр инде бу шәһәрдә дип әзерлектә килдек инде. Бу шәһәр балалар өчен дип тырышабыз. Алар безнең киләчәк бит инде. Алар җирсеннәр, алар шатлансыннар. Кояшкай балалар бакчасында быел ремонтны зурдан кубып ясамаганнар. Буяу эшләре кайбер бүлмәләрдә абойлар ябыштыру белән чикләнгәннәр. Вак-төяк ремонт эшләре калса да, Кояшкай сабыйларын кабул итәргә тулысынча әзер. Балалар бакчасында заман таләпләренә туры китереп инде ишекләрдә аңлатма язуларын алыштырырга тырыштык, һәм инде яңа стендлар алыштырдык. Һәм янгын куркынычсызлыгына каршы яңа билгеләрне алыштырырга тырыштык. Безгә ремонт ясарга әти-әниләребез бик теләп булыштылар. Һәм бакчабыз хезмәткәрләре иртәнге җидән алып кичкә кадәр бик тырышып, балалар бакчасында уңайлы булсын өчен тырышып эшләделәр. Инде кичә ике атнага тынып торган берсеннән-берсе матур бүлмәләргә нәни хуҗаларының шат авызлары, туктаусыз йөгерүе җан өрде. Садик матур. Балалар мы пришли после ремонта в садик. В садике появились новые игрушки, новые картинки, новые рисунки. Нам очень нравится в садике. Яшеллеккә күмелеп утырган балалар уйнау мәйданчыгында азмы-күпме үзгәрешләр кичергән. Биредә яңа сыннар, яшел үсентеләр пайда булган. Тиздән сабыйларны кере юлында урнаштырган яңа заманча стенд каршылачак.